левый, правый, тыл, развернулся. Оңға да, солға да қарарға керек. Инструктор контрактчыларны түркімлеп харакат итәргә өйрәтә. Ни бары 5 көн эчендә хәрбиләр 3 юнәлешне үзләштерергә тиеш. Махсус ут, тактик әзерлек һәм медицина. Контрактчылар өчен бу исән калу мәктәбе. Инструкторлар үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Гади халык белән ничек сөйләшергә һәм шүпне нигә ташламаска кирәк. Показываем наложение жгутов в красной зоне. Счастливчик кушаматлы инструкторның миссиясе үзгә, ул хәрбиләрне медицина ярдәме күрсәтергә өйрәтә. Барысында гади телдә аңлата. Туладан килгән контрактчы манипуляцияларны манекенда кабатларга әзер. Берем саму растворца, откроем крышечку. Тагын бер кабинетта контрактчылар дроннар белән идарә итәргә өйрәнә. Калган өйрәтүләр полигонда уза. Һава торышының нинди булуы мөһим түгел. Курсантлар өчен махсус рәвештә кырыс шартлар тудырылган. Фронтта уңайлыклар юк. Тәмле ризык һәм гарантияләнгән йокы гына гражданнар тормышыннан калган. Уяну иртәнге 6-да, төнге 11-дә йокы сәгате керә. Өйрәнүләр хәрби операциягә киткәнче теләк буенча үткәрелә. В медиа нашел, написано, что по контракту, то есть он позвонил, пригласили, приехал, подписал. Приехал в Татарстан, потому что тут очень быстро подготавливаются документы для уезда уже в учебную часть туда, в зону специальной военной операции. Здесь прохожу курсы. Шах кушаматлы хәрби Татарстанга читадан килгән, контракт төзү шартлары канәгатьләндергән. Курслар турында ул хәрби комиссариатта ишеткән һәм үзен сынап карарга булган. Документы здесь куда быстрее оформляются. Подготовка, считай, я когда ехал сюда, я не знал, что подготовка будет. Считай, и подготовка есть, подготовка неплохая. Вообще все устраивает. И режим, и все приближено к боевым действиям. 5 көн эчендә контрактчылар үзара бәйләнештә эшләргә өйрәнә. Алар әзер хәрби берәмлек ди инструкторлар. Егетләр кая барганнарын белә, шуңа курсларда аларга файдага гына. Решил уехать на СВО, так как я уже устал наблюдать за этим. Решил тоже посодействовать, помочь своему народу. Наша задача максимально дать навыки, знания для того, чтобы в особых условиях они были готовы к нештатным ситуациям, смогли сохранить жизнь себе и своим товарищам. Татарстанда мондай курсларны Казан янында һәм Түбән Камада үтәргә мөмкин. Контрактчылар курсларга хәрби җыеннарда языла ала. Римма Авзалова, Алина Камалиева, Фәнил Мөхәрләмов, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.